Хайырлы ирте, Илнең төп телеканалында Татарстан яңалыклары, студияда Чулпан Әмири, безнең бүгенге чыгарылышта. Республикада күп катлы йортларны капиталь цикләндерү эшләре башланды. Министрлар кабинетында узган брифингта киләчәктә планнар билгеләнде. Безнең Татарстан дәүләт радио компаниясе игълан иткән балалар рәсем ясый республика конкурсы ахырына якынлаша. Баулы районыннан безнең репортаж. Республикада 90% мәйданда чәчү эшләре башкарылган. Чәчүдә алдынгылык кемнәр кулында? Быел Татарстанда күп катлы йортларга капиталь ремонт ясау өчен 54 миллиард сумнан артык акча бирелә. Эшләрне 751 йортта үткәрәчәкләр, ремонт эшләре инде башланды. Бу турыда министрлар кабинетында узган брифингта сөйләделәр. Теманың дәвамы алдагы язмада. Исеме үк әйтеп торган яшькә чурамында эш кызганнан кыза бара, төзекләндергәннән соң иләр танымаслык булып үзгәрә. Ремонт кровли выполнен, почти процентов на 40. Ремонт фасада уже выполнены, водопровод, канализация на всех домах уже заменены. Сейчас на данный момент ведутся работы по замене центрального отопления. Монда һәркем үз эш юнәлешен белә. Бер бригада фасадны җылыта, түбәне яба, икенчесе фатирларда канализация турбаларын, үзәк җылыткычны алыштыра. Яңарту һәм уңайлы шартлар тудыру беренчел максат. Бу хакта министрлар кабинетында узган брифингта да искәртелде. Татарстанда быел 751 йортка капиталь ремонт ясала. Шуның 223 Казан шәһәрендәге йортлар. Программаны гамәлгә ашыруга 6 миллиард сумнан артык акча бүленгән. Аларның 60% милекчеләр акчасы, 20% муниципалитет һәм республика бюджетыннан бүлеп бирелә. С 2008 года, значит, по 2022 год мы отремонтировали порядка 53 миллионов квадратных метров жилья и улучшили свои жилищные условия около 2 миллионов жителей. Елдан-ел капиталь ремонт программасы Татарстанлыларның торак шартларын яхшыртуга ярдәм итә, аеруча балалар мәйданчыкларына ихтыяҗ зур. Быел алар 19 йорт ишек алдында төзелә. Хәзерге вакытта эшләрнең гомуми күләме 30%-ка үтәлгән. Тулаем эшләр 1 ноябрьгә кадәр тәмамланырга тиеш. Мөршидә Җиһан, Эльмира Исмәгыйлова, Александр Решоткин, Татарстан яңалыклары. Татарстанда 4500 гаилә 3 яшькә кадәрге балага ана капиталыннан айлык түләү ала. Социаль фондның Татарстан бүлеге билгеләп үткәнчә, быелдан башлап айлык түләү берничә үзгәрешне исәпкә алып башкарылачак. Хәзер акча 3 яше тулмаган һәр балага шул исәптән беренче балага да бирелә. Элек әти-әниләргә икенче балага гына акча бирелә иде. Тагын бер үзгәреш акчаларны күчерү датасына кагыла. Июнь аеннан башлап барлык гаиләләргә пособие бер көндә һәр айның 5 числосында күчерелә. Бу көнне ата-аналар алдагы ай өчен акча ала, беренче тапкыр май ае пособиесе акчалары гаиләләргә 5 июньдә күчә. Исегезгә төшерәбез, түләүне рәсмиләштерү өчен гаиләләргә социаль фондка гариза бирергә кирәк. Ел сайын республика күләмендә куркынычсыз тәгәрмәч дип исемләнгән бәйге үткәрелә. Аның төп максаты балалар катнашында юл транспорт хәрәкәтләрен булдырмау, юл хәрәкәте кагыйдәләрен яхшы белүче буын тәрбияләү, шулай ук укучыларны спортка, сәламәт яшәү рәвешенә җәлеп итү. Әйтик, бу көннәрдә Мамадыш районында әлеге бәйгенең муниципаль этабы узды. Биредә иң яхшы дип табылган команда республика ярышларына әзерләнә башлый. Әлеге ярышлар 23 майдан алып, 26 майга кадәр дәвам итә. Теманы Мамадыштагы хәбәрчебез Гөлинә Гыйлемуллина дәвам итә. Куркынычсыз тәгәрмәч конкурсының муниципаль этабында район буенча барлыгы 19 команда ярышты. Мәсәлән, бу малайлар һәм кызлар көйек йөрыкса мәктәбеннән әзерлек узган елдан ук башлана. Соңгы айда бу эшкә көненә 1-2 сәгать вакыт сарыф иткәннәр. Без дәресләрдән соң сәгать 3-тә безне чакыралар һәм без эшлибез. Мамадыш шәһәр һәм район мәктәпләреннән яшь инспекторлар командалары 5 номинация буенча ярыштылар. Юл хәрәкәте кагыйдәләре, медицина, автошәһәрчек, тормыш иминлеге нигезләре һәм фигуралы йөртү. Было тяжело, сложно. Шулай да әлеге дистанцияда да җиңеллек белән үтүчеләр бар иде. Я тренировался долго. Почти не пропускал тренировки. Куркынычсыз тәгәрмәч юл хәрәкәтендә законга буйсынучы катнашучыларны тәрбияләүгә, укучыларда сәламәт һәм куркынычсыз яшәү рәвеше культурасын формалаштыруга юнәлдерелгән. Мондый чаралар балалар катнашында юл транспорт хәрәкәтләре статистикасын яхшыртуга яхшы йогынты ясый.
В этом году дорожно-транспортных происшествий с участием детей не зафиксировано. Бәхеткә быел балалар катнашында юл транспорт хәрәкәтләре теркәлмәгән. Узган елның 3 аенда 4 хәрәкәттә 4 бала тән җәрәхәтләре алган иде. Хәзер статистика яхшыра бара, моңа сөенәбез. Муниципаль этап җиңүчеләре командасы куркынычсыз тәгәрмәч конкурсының республика этабында район исеменнән чыгыш ясаячак. Ярышлар 23-26 майда Түбән Кама шәһәрендә узачак. Безнең Татарстан телерадио компаниясы игълан иткән балалар рәсем ясый республика телевизион конкурсы тамамлануга да озак калмый. Быел ул инде 17нче тапкыр үтә. Исегезгә төшерәбез, быел 4 тема билгеләнгән иде. Педагог һәм остаз, милли мәдәниятләрне һәм гореф-гадәтләрне саклау, үз ватанының иминлеге һәм патриотлары. Республиканың барлык шәһәр, район авыллары да әлеге бәйгегә актив кушылды. Бу юлы сезнең игътибарга Баулы районының яшь рәссамнар эшләрен тәкъдим итәбез. Бөек җиңү бәйрәме көннәрендә балаларның тематикасын һәм идеяларын фаразлау кыен түгел иде. Әлбәттә, бу безнең махсус хәрби операциядә катнашучы сугышчылар, Бөек Ватан сугышы каһарманнары, шулай ук сугышчы хатын-кызлары. Я выбрала эту тему, потому что я не хочу, чтобы на земле была война, хочу, чтобы был на земле мир. Гадәттә имин юла темасы да кызыксыну уятты. Баулы республиканың иң көньяк көнчыгыш ноктасы 3 Россия регионы Башкортстан, Самара һәм Оренбург өлкәләре белән чиктә урнашкан. Биредә 2 федераль трасса уза. Шуңа күрә Баулы мәктәпләрендә юл йөрү кагыйдәләрен 1нче сыйныфтан ук өйрәнә башлыйлар. Республикабызның көньяк көнчыгышында иң матур Сабан туй, Геронковых Удмурт бәйрәме дә һәр вакыт нәкъ менә биредә уза. Праздник очень веселый, очень хороший. Люди веселятся на этом празднике, играют. Дети этого радуют. Баулылар, төрле буын остазлары, нефтчеләр, авыл хезмәткәрләре, язучылар һәм шагыйрьләр, укытучылар белән горурлана. Кечкенә Алина Гребедина факультативта физика, химия, география һәм биология нигезләрен бирә торган укытучысы белән чиксез соклана. Шуңа күрә педагог һәм остаз елы темасын уйлап та тормыйча сайладым ди. Мне очень интересно слушать ее. Миңа аның мавыктыргыч сөйләвен тыңлау бик кызык. Барысы да аңлашыла. Мин китапханәдә китаплар, хайваннар турында җинтыклар алам. Безнең дөнья турында белү миңа бик ошый. Мин бу теманы сайладым. Укытучыма шулай итеп рәхмәтемне белдерәм. Ул барысын да бик яхшы аңлата. Шәһәр һәм районның төрле мәктәпләрендә укучы, Баулы сәнгать мәктәбе укучылары күп тапкырлар төрле конкурсларда һәм фестивальләрдә җиңүчеләр булып танылды. Биредәге укытучылар исә һәр баланың сәләтен вакытында ачырга кирәк дип ышаналар. Ләкин һәр баладан да дахи рәссам яки музыкант үстерү мәҗбүри түгел диләр. Рәсем ясарга яраткан балаларның күңеле дә нечкә була. Алар тирә-якны үзләренең күңелләреннән чыгарып дәфтәр битенә, кагаз битенә төшерәләр. Татарстанның яшь рәссамнарына үз идеяләрен рәсем сәнгатендә күрсәтергә әлегә мөмкинлекләр бар. Май ахырында шәһәр һәм районнарда җирле этапта җиңүчеләрне сайлаячаклар. Балалар илне ясы конкурсы лауреатларын бүләкләү тантанасын оештыручылар. Татарстан дәүләт телевизия компаниясе, Мәгъриф һәм фән министрлыгы, Бердәм Россия партиясе, ЮХИДИ һәм Юл хәрәкәте иминлеге оешмасы июнь аенда Россия көне алдыннан уздырырга ниятли. Эльза Ахмәтҗанова, Дмитрий Второв, Павел Прищепов, Татарстан яңалыклары, Баулы районы. Башкалабыз Казанда «Доброе слово» дип исемләнгән республика балалар конкурсы тамамланды. Әлеге бәйге шулай ук безнең Татарстан дәүләт радио компаниясе һәм начар күрүчеләр өчен республика китапханәсе белән берлектә үткәрелде. Бәйге нәтиҗәләре турында киләсе язмада. Гөлназ Галиуддинова конкурс өчен беренче укытучысына багышлаган, чөнки аның остасы үз әнисе. Хәзерге көндә сез кайсы мәктәптә укытасыз? Катнашучылар укытучылары турында гына түгел, көчле рухлы кешеләр турында да сөйләделәр. Азалия Гараева үз эшен үзгәреш иҗады һәм рухи үсеш үзәгенә багышлаган һәм җиңү яулаган. Кто ведет керамику? Исәнмесез, Ольга Александровна, нигә сез бу үзәкне ачарга булдыгыз дип мин үземнең укытучымнан сорадым. Әлеге бәйге катнашучыларны журналист һөнәре белән якынрак таныштырды. Барысы 22 эш кабул ителде.
Без катнашучыларга үзләренә киләчәктә һөнәр сайларга да булышабыз. Бәлки аларның киләчәктә телевидение, радио яки газеталарда эшләргә теләкләре булыр. Татарстан телерадио компаниясендә катнашучылар баштан аяк телевидение һәм радио журналистика һөнәренә чумдылар. Моңарчы без берничә тапкыр экскурсия үткәрдек. Катнашучылар микрофонны, камераны тотып карый алдылар. Шул рәвешле без телевидение һәм радио журналистика һөнәре белән катнашучыларны якынрак таныштырдык. Катнашучыларга дипломнар һәм истәлекле бүләкләр тапшырылды. Кайберәүләренә телевидениедә интервью бирү бәхете дә тотышак. Динә Нәҗмәддинова, Диләрә Гафурова, Ирек Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары. Республика кырларында эшләрнең иң кызган чагы. Игенчеләр көндә басу кырларда. Бүгенге көндә республикада 90% мәйданда чәчү эшләре башкарылган. Барлык мәйданның 95%-тан артыгын Зәй, Мөслим, Сорман, Тәтеш хезмәтчәннәре чәчеп өлгергән. Шулай ук шикәр чигендере, рапс, көнбагышны чәчү эшләре дә ахырына якынлаша. Әйтик, Саба районында кукуруз чәчүгә керештеләр. Яхшы кәйф, күтәренке күңел һәр эштә дә мөһим. Бригадир Данил Галәмов кырдаш эшләүчеләрнең хәлләрен белеп, бу мәйданнарны тәүлек әйләнә урап тора. Кирәк-яракны да аңа гына хәбәр итәләр. Тукталып торган эш шунда ук җайланып китә. 850 гектары төп чәчүлек дип әйтик. Аннан соң бер еллык үлән азык культуралары 250 гектарда көздән чәчелгән арыш. Шуның белән җәмгыйсе шушы 2382 гектарда эш башкарып чыгабыз. Фәнияр Ибатуллин чәчү компаниясында орлык чыгару өчен җаваплы. Ул трактор белән орлык һәм ашлама йөртә. Агрегатларны тутыру эшендә дә булышып тора. Менә 8 саат инде монда 8 саатка бер капчык кукуруз керә инде. Алла капчык нигә яшикләргә ашлама керә инде. Менә шишкин башлаган кишпиян чәчәбез инде. Саба аграр коллеты студенты Альмир Хужин да хезмәт практикасын хуҗалыкта үтә. Ул эшләрендә кырдагылар янында шулай ук алыштыргысыз хезмәткәр, булышлыгы зур. Бу ахырга дипломный практика. Мин монда чәчүгә төштем язган. Уже 4 ел шушында колхозга төшәм, булышам. Тагында шушында эшләргә калырга исәпләр бар инде. Мин әти дә, әни дә фермада эшләй. Әни сыер саучы, әти оператор булып эшләй. Ашхана пешекчеләре әзерләгән кайнар аштан соң чәчүчеләр дәррәү кабаттан эшкә күтәрелә. Май айының һәр көне кадерле. Борынгылар май айының бер көне сентябрьнең бер атнасына тора дип юкка гына әйтмәгәннәр шул. Эльса Әхмәтҗанова, Райла Галәвин, Рөстәм Хәлилов, Татарстан яңалыклары, Саба районы. Чыгарылышыбызны авыл хуҗалыгына багышланган авыл сулышы сәхифәсе белән дәвам итәбез. Биредә авыл хезмәтчәннәре алар җитештергән продукция, гомумән республикабызны азык-төлек белән тәэмин итүчеләр турында сөйләрбез. Хәерле иртә, эфирда авыл сулышы сәхифәсе сезнең белән мин Динә Нәҗмәддинова. Узган атнада Рөстәм Миңнеханов язгы кыр эшләренең барышы белән якынрак танышыр өчен республика районнарына сәфәр кылды. Мөслим районында 1 гектарга уртача 97 килограмм минераль ашлама тупланган. Авыл хуҗалыгы нәтиҗәлелеге буенча район 6нчы урында тора. Рөстәм Миңнеханов аграриялар белән аралашты һәм Мөслимдә җитештерелә торган техника һәм запас частьләрне карап үтте. Тукай районы башлыгы Фоил Камаев әйтүенчә, хуҗалыклар кирәкле техника һәм ашламалар белән тәэмин ителгән. Кыр эшләренә барлыгы 76 техника җәлеп ителгән. Барыгызга да рәхмәт. Шат сезгә, күргә. Еллар уңышлы булсын, таныш булсын. Шулай ук Рөстәм Миңнеханов Түбән Кама һәм Минзәлә районнарында булды. Биредә җирлек башлыклары белән аралашу, терлекчелек комплекслары һәм предприятие эше белән танышу булып узды. Буа сәнәгать паркында Сөләйман һәм Мәрсин токымлы балыклар үстерү өчен инкубация цехын булдырганнар. Татарстан Республикасы инвестиция венчур фонды вәкилләре биредә булып кайттылар. Әлеге 140 мең керкә балыгы маймычларына не бары 1 ай чамасы гына. 1 елдан соң әлеге балыклар 2 килограмм авырлыкта булачак дип форазлый Дмитрий Федоров. Можно ускорять рост рыбы при помощи добавок.
Üstəmə azıqlar həm bilgili bir tür azıq yardımında balıqlarının üsəşini düzəltərgə mümkün. Әмма biz monday usullarını kullanmıyoruz. Biz birindi teknik şartlarını bozmuşa, absolut ekologik чиста balıqlar üstüne getiririz. Эшкуар Тимур Хәсәновта инкубация комплексы балык үрчетү һәм балык эшкәртү буенча заводлар төзи. На сегодняшний день Хәзердә biz Peterburg институты белән берлектә эшлибез. Хәтта ихтиологлар да ярдәмгә килде. Киләчәктә авыл хуҗалыгы институтлары белән берлектә без үз формулабызны һәм азык-төлек җитештерү технологиясын уйлап табарбыз дип өметләнәм. Буа сәнәгать паркы территориясы 27 гектар тәшкил итә. Шуларның 7 гектары гына буш түгел. Резидент булу өчен үз идеяң белән республиканың инвестиция венчур фондына мөрәҗәгать итәргә кирәк. Баулы игенчеләре язгы чәчү эшләрен вакытында тәмамлады. Ырлы культуралары 70 000 гектардан артык чәчелгән. Айрат Әхмәтовның кыр урыны Кырым Сарай авылы янында урнашкан. Республиканың иң югары биеклеге булганлыктан монда явым-төшемнәр аз була. Монда һава торышы шартларында ашлык чәчү һәм уңыш җыю җиңел эш түгел. Егетләр инде эшләделәр тырышып, техника ватылмады. Бертөклеләр чишелеп чыкты, әйбәт кенә матур итеп чыгалар. Яңгыр көтәбез инде шул удобрениялар керттек, әйбәт яңа сортлар алып чәчәбез. 1000 гектар чәчүлек мәйданының 800 гектарын собан будайы тәшкил итә. Узган ел иң уңдырышлы булмаган җирдән 38 центнер уңыш җыелган. Әлеге күрсәткечләр рекорд дип санала. Быел чәчү эшләре бик тиз тәмамланды. Иртән эшкә килгәч, беренче чиратта техниканы тикшердек, аннары кыр эшләренә тотындык. Быел чәчү вакытында һава торышы сөендерде, кояш балкып кына торды. Хәзер инде яңгырлар көтәбез. Бу атнага авыл хуҗалыгы тармагына бәйле яңалыклар шулар иде. Мин Динә Нишметдинова сезнең белән киләсе атнага кадәр сау булашам. Эфирда Татарстан яңалыклары, чираттагы хәбәрләргә күчәбез. Әле яңа гына бөек җиңүнең 78 еллыгын билгеләп үттек. Ләкин хөрмәтле ветераннарыбызга бәйрәм көнендә генә түгел, һәр даим кадер, хөрмәт күрсәтергә кирәк. Әйтик, Актаныш районында бүгенге көндә 4 бөек ватан сугышы ветераны яши. Шулай ук 220 тыл ветераны 1548 сугыш чоры баласы исәпләнә. Хөрмәтле ветераннар хатирәләре алдагы язмада. Үзен тәбрикләргә килгән район җитәкчелеген Тәвкил ага әнә шулай матур теләкләр белән каршы алды. Инде 100-нче яшенә якынайып баручы авыл өлкәне әле бүгендә хәрәкәттә. Ил көнгә иминлек теләп гомер итә. Менә әле мәгәрчә караучылыкта Аллага шөкер безнең караучы менә атландыш карай. Ул бик зур рәхмәт, ул берничә кеше карайды. Ана бөтен әйберләрне җыштырып, бөтен әйберләрне тәртиптә тотып, шуның тәрбиясендә яшәйм. Бүгенге көндә районда нибары 4 кенә бөек ватан сугышы ветераны исән сау. 98 яшен тутырган Шахтимир Хабибуллин шуларның берсе. Бүгенге көндә ул Ямалы авылында кызы һәм кияү тәрбиясендә яши. Менә бабай янында 17 ел яшәйбез инде. Бабаебыз әле Аллага шөкер. Узган ел күзләренә операция ясата. Шахтимир аганың күзләре яхшы күрә дә башлый, тик аяклары начарлана. Бүгенге көндә зур авырлыклар белән хәрәкәт итә, әмма тормышыннан зарланмый. Тыныч тормыш белән икән рәхмәт сезгә. Рәхмәт. Вазих ага Шакиров та утны суны кичкән яугирләрнең берсе. Бөек җиңү көнен елда дулкынланып каршылый ул. Сәламәт булсам, Алла бирсә, монда авыл җирлегендә дә чыгармын, районга да килер дигән. Күҗәкә авыл җирлегенең хөрмәтле ак әбисе Нурфика апа Абдуллинаны авылдашлары бик тә хөрмәтләп яши. Озак еллар җирлектә медицина хезмәткәре булып эшләгән апаның алар хәлләрен белешә, кирәк чакта ярдәм кулында суза. Ходай күрсәтмәсен сугышларны. Күп дөнья сугыш белән бара. Ходай күрсәтмәсен җамадан сугышларны. Район башлыгы Ленар Зарипов һәр ветеран янында булып аларны борчыган проблемаларын тыңлады. Шулай ук Украинада барган махсус хәрби операциядә кадерле кешеләрен югалткан гаиләләр белән дә оралашты. Ләлә Зайнуллина, Регина Саляхова, Марат Сарахов, Татарстан яңалыклары, Актаныш районы.
Шушы көннәрдә башкалабыз Казанда «Поющее братство» дип исемләнгән 6-нчы республика хор фестивале узды. Татарстаннан 10 хор коллективы сугыш еллары җырларын һәм илебез композиторларының патриотик әсәрләрен башкарды. Билгеле, мондый чаралар балаларга бер яктан гражданлык патриотик тәрбия бирсә, икенчедән аларны үзебезнең музыкаль мәдәни традицияләргә җәлеп итә. Шулай ук фестивальдә хор коллективлары җитәкчеләренә музыкаль кирәк-яраклар алу өчен сертификатлар да тапшырылды. Фестивальнең иң матур чыгышларын Фәннур Хәсәнов та тыңлап кайтты. Для наших педагогических коллективов это знаковое событие. Казанның 3-нче балалар сәнгать мәктәбе концерт залы тамашачылар белән тулы иде. Балаларны көчле алкышлар белән каршы алдылар. Тамаша Россия һәм Татарстан гимннары белән башланып китте. Бу җыр кичәсе малайлар һәм яшүсмерләр хорлары башкаруындагы «Поющее братство» патриотик җыр фестивале. Безнең фестиваль бүгенге көндә традицияга әверелгән дип әйтеп була, чөнки без аны 7-нче тапкыр үткәрәбез. «Поющее братство» үз кочагына музыка сәнгать мәктәпләрендә укучы малайлар егетләрне җыя. Һәм ветераннар фестивальнең иң кадерле кунаклары. Алар һәрбер җырны, һәрбер чыгышны бик җылы кабул итәләр. Залда төрле буын һәм төрле яшьтәге ватан сакчылары җыелган. Ветераннар, хәрби хезмәткәрләр, туган җиребез данын яклаучылар, бүген дә кораллы көчләр сафында хезмәт итүчеләр, мәктәп укучылары, музыка белгечләре, укытучылар, әтияниләр. Һәр чыгышка бик яхшы, афәрин дип сокланып карап, алкышлап озаттылар. Төрле яшьтәге 200-гә якын малайлар һәм яшүсмерләр Казанның һәм Яршаллы балалар сәнгать мәктәпләрендә тәрбияләнүче укучылар чыгышлары. Искиткеч матур тамаша. Хәзерге вакытта безнең коллективта 30-лап артырак та кеше бар, малайлар. Малайлар һәм егетләрне хорда җырларга өйрәтүнең төп максаты аларда рухи, әхлакый идеаллар тәрбияләү. Шулай ук төрле репертуарны өйрәнү, хор конкурсларында катнашу, иҗади сәяхәтләр, булар барысы бергә тәрбия эшенә юнәлдерелергә тиеш. Мәктәптә укытырган балалар музыкаль образованиесыз бер яктан без аны дөрес иттереп җырларга өйрәтәбез. Хор бит инде ул балаларны берләштереп, бергә җырлату. Без аларны дөрес иттереп җырларга, ритмга, дөрес нота алырга, бөтенесен инде мәктәп программасын үзләштерергә без аларны өйрәтәбез. Шулай итеп, мәктәптә шәһәр һәм республика кысаларында патриотик тәрбияләүнең тупланган тәҗрибәсен тарату максатыннан малайлар һәм егетләр хорлары «Поющее братство» фестиваль оештырыла. 2015 елдан бирле оештырылган әлеге фестивальдә барлыгы 8 коллектив катнашты. Ватанпәрвәрлек хисләрен тәрбияләү, олыларны хөрмәт итү, ватанга, гаиләгә мәхәббәт тәрбияләү хор җитәкчеләренең беренчел бурычлары. Фәннур Хәсәнов, Владимир Юрков, Татарстан яңалыклары. Май айында Казанның 4 районында яшәүчеләр өчен вакансиялар ярминкәләре үткәрелә. Аның беренчесе иртәгә 12 майда иртәнге сәгать 10-нан 12-гә кадәр Ибраһимов проспекты 41-нче йорт адресы буенча урнашкан мәшгульлек үзәгендә узачак. Вакансиялар авиа төзелеш һәм Яңа Савин районнарында яшәүчеләргә тәкъдим ителә. Тулырак мәгълүматны 264 50 телефон номеры буенча белергә була. Чираттагы вакансия ярминкәсе 17 майда Вахитов һәм Идел буй районнары халкы өчен узачак. Ул иртәнге сәгать 10-нчы яртыдан 12-гә кадәр Бертуган Касымовлар урамы 22-нче йорт адресы буенча булачак. Сорауларны 224 88 05 телефон номеры буенча бирергә мөмкин. 4 июньдә Казан Забег РФ Бөтен Россия стартына кушылачак. Ярышта һәр кем катнаша ала. Гаризалар 30 майга кадәр кабул ителә. Забег РФ Россиядә спортны популярлаштыруга юнәлдерелгән һәм илнең йөгерү башкаласын билгеләргә тиеш. Элегрәк бу статусны Казан инде 2 тапкыр 2017 һәм 18 елларда яулаган иде. Шулай ук 14 майга кадәр Казан марафонында катнашу өчен теркәлүдә дәвам итә. Ул башкалабыз Казанда 27 һәм 28 майда узар дип көтелә.
Хөрмәтле телевизор караучылар, бүгенге чыгарылышыбыз тәмам. Берничә минуттан соң эфирне хәерле көн Татарстан тапшыруы дәвам итә. Ә мин Шулпан Әмири сезгә хәерле имин көннәр теләп, бүгенгә сау булашам. Иртәнге 9 тулып 15 минутта очрашырбыз. Игътибарыгыз өчен рәхмәт.